Бу көннәрдә Казан гаилә үзәгендә гаилә утын тапшыру тантанасы булып узды. Башкалабызга аны Мәскәүдән Самат һәм Сөмбел Зиятдиновлар гаиләсе алып кайтты. Нәкъ менә бу гаилә учагы уты илдә башланып киткән гаилә елы символы булып тора. Искәртеп узабыз, Зиятдиновлар гаиләсе Россия күргәзмә форумында никахларын теркәгән иде. Тантаналы мизгелләр алдагы язмада. Аэропорттан ук яшь пар Казан гаилә үзәгенә, гаилә учагын өйләнешәчәк яңа парга тапшыру өчен килә. Киләчәктә әлеге гаилә учагы монда урын ала. Моннан соң һәр пар үз гаилә учагын шуннан кабызып җибәрә ала. Күркәм бәйрәмегез белән тәбриклим. Чөнки сезнең тормышыгызда яңа юл ачылды. Сез бергәләшеп, зур мәхәббәт белән олы үзегезнең тормыш юлын башлыйсыз. Мәскәүдә гаилә учагын кабызу тантанасында Россиянең төрле төбәкләреннән гаиләләр катнашты. Идел буе федераль округына гаилә учагын алып килү өчен нәкъ менә безне сайлаулары белән бик горурланабыз, ди Зиятдиновлар гаиләсе. Алар өчен никахны Россия форумы күргәзмәсе мәйданчыгында теркәү киләчәк язмышларын билгеләүче әһәмиятле вакыйга булып тора. Искәртеп узабыз, Россия президенты Владимир Путин 2023 елның 22 ноябрендә 2024 елны Россиядә гаилә елы дип игълан итү турындагы указга кул куйды. Горды, во-первых, что Татарстан выбрали одним из 12 субъектов, в которых будет проводиться мероприятие. И мы очень рады, что нам посчастливилось первыми получить огонь семьи. Алия Галиуллина, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары.